Блоклар. Безнең тормыш сабаклары күңелгә энергетик блоклар сыйфатында язылып бара. Блоклар тормышыбызда проблемалар китереп чыгара торган шул ук уй-фикерләр, куркулар, кабатлана торган хәл вакыйгалар һәм авырулар. Гомумән безгә бу дөньяда бәрәкәтле итеп яшәргә комачаулый торган нәрсәләр. Блоклар безнең бу дөнья турында белмәгәннәребез ул. Без аңларга һәм өйрәнергә тиешле нәрсәләр. Без блокларны әти-әниләребездән геннар аша курку һәм арулар сыйфатында кабул итеп алабыз. Моннан тыш, без балачакта ук теге яки бу хәл вакыйга аша үзебез блок сугабыз һәм гомер буе шуннан сабак алабыз. Нигенә булмасын, ул безнең карма. Без ул карма өстендә эшләргә тиеш. Мәсәлән, сезне һәр вакыт алдылар ди. Димәк, бу ялган сезнең үзегездә бар. Сезгә аны күрергә, үзегезгә һәм башка кешеләргә ышанырга өйрәнергә кирәк. Күп тапкырлар бер үк төрле хәл вакыйгага эләгеп, без өйрәнәбез. Туар алдыннан без үзебезнең җенесебезне, гаилә, сыйныф, илне, урын һәм вакытны сайлыйбыз. Буларның барысында безнең блокларның кабатланмас сурәте оештыра. Алга таба без гомер буе үзебез куйган бурычларны хәл итәргә тырышып яшибез. Безнең белән була торган хәлләр өчен нәкъ менә без үзебез генә җаваплы. Гаепне әти-әниләрдән, күршедән һәм тагын кемнән дә булса башка берәүдән эзләү бик җиңел. Ләкин бу үзеңне тозакка, йомык буҗрага куалып кертүгә тиң, аннан чыгу юлы юк. Чөнки проблемаларыбыз өчен гаепне кемдә булса икенче берәүдән эзләп, без катып калабыз. Бер урында таптанабыз. Әлеге проблеманы хәл итү мөмкинлегеннән ваз кичәбез. Ә хәзер гадәттәгечә минем соравым бар. Әгәр без бу җиргә ниндидер сабаклар алырга килгәнбез, һәм без ул сабакларны үзебез уйлап чыгарабыз икән, ул чагында без хәл итә алмастай бурыч куя алабызмы? Моннан ни мәгънә булырга мөмкин? Шулай итеп, блоклар безнең тышкы дөнья турында белмәгәннәребез ул. Яки тышкы дөнья турында белергә тиешле нәрсәләр. Менә тагын кызыклы хәл килеп чыга. Ни өчен табиблар дәвалаганнан соң да без һаман авырыйбыз? Чөнки без үзебез турында фикеребезне үзгәртмәдек. Ахырга кадәр сабак алмадык. Әгәр безнең бавырыбыз авырта икән, еш кына дәвалау курсларының файдасы булмый, чөнки без дөньяга карашыбызны үзгәртмәдек. Үтә еллар, бавыр янә үзенең барлыгын сиздерә башлый. Ә бавырда безнең хисләрдән ачу, нәфрәт туплана. Ачу төрле нигездә барлыкка килә. Аннан котылу өчен яратырга һәм яшәүнең тәмен белергә өйрәнергә кирәк. Ул вакытта ачу да юкка чыгачак, бавыр да авыртмаячак. Ни өчен биокырлар ярдәмендә дәвалаучыларның гамәлләре тиешле нәтиҗә бирми? Ни өчен кешеләр күпмедер вакыт үтүгә яна экстрасенсларга ярдәм сорап бара? Әлеге дә баягы шуның аркасында инде. Алар теге яки бу хәл вакыйгадан яки авырудан аларга тиешле сабакны үтмәгән. Алар әлеге хәл вакыйга яки авыру аша килгән хәбәрнең мәгънәсен аңламаган. Ләкин хәлләр алай ук өметсез түгел. Ашыгыч нәтиҗәләр ясамагыз. Алга таба сезнең белән була торган хәл вакыйгаларны аңлау алымнарын өйрәнербез. Иң мөһиме, сезнең проблемаларны табиблар да, экстрасенслар да, хәтта Аллаһ үзе дә хәл итмәячәк. Үзегезнең проблеманы бары тик сез үзегез генә хәл итә аласыз. Җиһан шулай корылган. Аның кануннары шундый.
Бары тик сез үзегез генә проблемаларыгызны хәл итә аласыз. Башка кешеләр сез җитәрлек көч куюга ярдәм генә итәчәкләр. Исегездәме? Әгәр сезнең авыру яки проблема тудырырга хәлегездән килгән икән, димәк сездә аны җиңәрлек көч тә бар. Әгәр сез аны җиңү өчен тиешле көч куясыз икән, җиһан сезгә табиб яки экстрасенс яки башка берәү аша ярдәм җибәрәчәк. Ул чагында Блок үзеннән үзе эреп юкка чыга. Сез я терелә башлыйсыз, я теге яки бу проблема сезнең тормышыгыздан юкка чыгачак. Һәрбер блок ул мәктәп сыйныфы кебек. Без үзебез һәм әйләнә-тирә турында нәрсәнедер төшенергә тиеш. Шуңа да табибларга яки экстрасенсларга мөрәҗәгать итү вакытлыча гына файдалы. Калганын сез үзегез эшләп бетерергә тиеш. Биокырлар белән эшләүчеләргә мондый сораулар бирергә булыр иде. Мәгълүм булганча, кешенең биокыры аурының берничә катламыннан гыйбарәт. Сез аурының кайсыларын күрәсез? Кайсылары белән эшләйсез? Сез блокны әйтик, аурының икенче катыннан чыгардыгыз. Калган катламнар белән эшләйсез? Чөнки блок бүтән катламнарда да чагыла. Һәм кешене тәмам терелтү өчен аурының барлык катламнары, физик катламны да кертеп эшләргә кирәк. Шулай итеп, сез аурының кайсы катламнары белән эшлисез? Сез аурыны тулаем терелтәсезме? Һәм тагын менә нәрсә. Кеше аурының ике катламы белән идара итә ала. Булар 7-нче һәм 3-нче катламнар. Һәм бу күңелгә ышаныч бирә. Ягъни булар бар икән, димәк, безгә проблемаларны хәл итәрлек көч тә салынган. 7-нче катламга безнең дөнья кырылышы һәм аның белән үзара мөнәсәбәтләр турындагы уй-фикерләребез, концепциялар язылган. Һәр кем үзе өчен үзе җавап бирә. Бу тормышта газап чигү минем язмышка язылган. Нигенә эшләсәм дә барыбер бер нәрсәдә килеп чыкмаячак дигән кебек ялгыш уйлар шушы катламнан тарала. Аурының башка катламнарына үтеп керә, блоклар барлыкка китерә һәм ахыр чиктә физик катламда авырулар китереп чыгара. Уй-фикерләрегезне анализлый, сез шушы катлам белән эшли аласыз. Иске уйларыгызны яңалары белән алыштыра аласыз. Уйларыгыз белән сезнең тормышыгыз да үзгәрәчәк. Сез гармониялы һәм тулы канлы тормыш барлыгына төшенәчәксез. Авырулар сезнең тормыштан бөтенләйгә юкка чыгачак. Ниһаять, сез дөнья белән бердәм булуыгызны аңлаячаксыз. Шул ук вакытта әлеге китапның башында ук әйтелгән формула тормышка ашачак һәм сез беренче чыганак белән берләшәчәксез. Аурының 3-нче катламы мантык, акыл һәм хисләр катламы ул. Бу катламда кеше дуаль фикерләү рәвешен файдалана. Бу катламны аеруча балалар яратып куллана. Үзләре һәм әйләнә-тирә турындагы уй-фикерләрен шуның аша формалаштыралар. Әйдәгез, дуаль фикерләү дигән төшенчәне ачыклап китик. Кулыгызга каләм алдыгыз ди. Каләм 2 башлы. Әйләнә-тирә дөньяга игътибар белән карасагыз, сез бу дөньяда һәр нәрсәнең 2 яклы булуын күрерсез. Кеше кагыйдә буларак, ул капма каршылыкка игътибар итми, үзендә аларны берләштерми. Бу исә безнең максат үзе. 2 якның берсендә генә катып кала һәм яхшы һәм яман, оттам яки оттырам дигән кебегрәк уйлар белән яши. Шуңа бәйле Кытайларның борынгы бер мәсәлен мисал итеп китерер идем. Бер крестьянның улы булган. Ул бөкре булган. Начар дигән бәя. Башка гаиләләрдә дә малайлар үскән, алар барысы да сәламәт икән. Яхшы дигән бәя. Сугыш башланган һәм сәламәт ирләрне сугышка ала башлаганнар. Теге гаиләләргә кайгы килгән.
Начар. Бу крестьянның гаиләсен урап узган. Яхшы. Шулай бер көнне бөкре малай ат көтүен көтәргә киткән һәм бер атын югалткан. Начар. Ул аны эзләп киткән һәм өстәп тагын 5-не тапкан. Яхшы. Шуларның берсенә атлап чаба башлаган һәм егылып аягын сындырган. Начар. Һәм шулай итеп дәвам итәргә була. Мәсәлән, аңлашылуынча, без үзебезнең мантыйкый акылыбыз белән вакыйгаларга теге яки бу бәяне биреп барабыз һәм аңа үзебезне бәйләп куябыз. Шунлыкта, теләсә кайсы вакыйга 2 башлы. Ләкин без аны күрмибез. Акылыбыз дәрәҗәсенә карап аңа бәя бирәбез. Минемчә, акылның нәкъ шушы үзенчәлеге безне газапларга дучар итә дә. Моннан нәтиҗә шундый. Бер яклы гына бәя бирүдән качарга тырышыгыз. Башка якларны да күрегез. Һәр нәрсәне һәм һәр кемне ничек бар, шулай кабул итәргә өйрәнегез. Үзебезнең төп темага кайтык. Баланың бу дөнья турында ясаган нәтиҗәләре дуаль характерда. Алар бик төгәл һәм күп вакыт тискәре. Чөнки бала ул яшендә үзен яклый алмый һәм өлкәннәр дөньясының басымына каршы торырлык көче юк. Аны еш кына түбәнсетәләр. Һәр төрле башлангычына каршы чыгалар, гамәлләрен контрольдә тоталар. Балаларның бу дөнья турындагы уй-фикерләрен күзаллау кыен түгел. Нәкъ менә балачакта шушы дуаль фикерләү ярдәмендә формулашкан уй-фикерләр олыгайгач, безнең тормышыбызны билгели дә инде. Икенче төрле әйткәндә, өлкәнәйгәч тә без эчке аңыбызда ята торган балачак тәҗрибәсенә таянып гамәлләр кылабыз, фикер йөртәбез. Бары тик дуаль фикерләү калыпларын шик астына алганда гына без блокны аурының шушы катламыннан бәреп чыгара алачакбыз. Шик астына алу нәрсәне аңлатасың? Бу чыннан да яхшымы бу? Яки чыннан да начармы соң бу дигән сораулар ярдәмендә критерийларны шик астына куюны аңлата. Булган белемнәребезнең барысында шик иләге аша уздырсагыз, бигрәк яхшы. Бу вакытта инде сез хәзерге акылыгыздан файдаланыр идегез һәм хәзерге акылыгыз белән чын тормыш башлап булыр иде. Ул чагында балачакта формулашкан калыплар сезнең белән идара итә алмый башлый һәм сез шунда үзегезне карарлар кабул иткәндә ирекле итеп тоячаксыз. Бары тик аңлы рәвештә шушы 2 катламда эшләп, сез проблемаларыгызны хәл итә һәм тормышыгызга үзгәрешләр кертә аласыз. Монда сезнең тормышта психоаналитик, психолог, укытучы, рухи остазларыгызның ни дәрәҗәдә мөһим роль уйнавы аермачык күренә. Димәк, чын-чынлап дәвалаучы классик медицинаны да биокырлар белән эшли белергә һәм психоаналитикадан да мәгълүматлы булырга тиеш. Моннан тыш ул рухи остаз да булырга тиеш. Бары тик шушы белемнәрне берләштергән хәлдә генә кешене авыруы яки проблемасы янәдән кайтып борчымаслык итеп тулысынча дәваларга мөмкин. Беренче чиратта сезнең иң төп укытучыгыз сез үзегез. Будданың шундый сүзләре бар. Үзегез нур чәчеп торыгыз. Абруйлы кешеләргә генә таянмагыз дигән ул. Сез үзегезгә нәрсә кирәген үзегез яхшырак беләсез. Оннан соң безнең белән янәшә яшәүче кешеләр безнең укытучылар булып тора. Безнең авырулар һәм хәл вакыйгалар да безнең өчен укытучы ролен үти. Һәм ниһаят, без үзебез рухи остаз итеп сайлап алган кеше дә безнең өчен укытучы. Ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Көнчыгышта үзенең эгосын җиңгән кеше генә
укытучы була ала дип санала. Анда кешене ничек танып була? Ишен укытучы бер вакытта да сезне үз ихтыярына буйсындырмаячак. Ихтыяр иреге, сойлау иреге. Кеше яшәешенең асылы ул. Ул аның Аллаһ биргән хакы. Җиһандагы һәрбер нәрсә шушы канунга буйсына. Сезне кабул итә алмастай кагыйдәләргә буйсынырга мәҗбүр итәләр икән. Остаз сезнең индивидуальлегегезне ихтирам итмичә, сезгә сайлау иреге калдырмыйча, ул кушканды гына эшләргә куша икән. Ул башка кешеләр белән идара итү теләгенә таянып, үзенең эгосын гына канәгатьләндерү өчен тырыша дигән сүз. Мин яшь кына хатын-кызлардан, мөстәкыйльлектән туйдым. Берәр артына яшеренеп, бер нәрсә турында уйламыйча гына яшәргә иде дигән сүзләр ишеттем. Шулай уйлый башлауга, сезнең янәшәдә шундый бер ир кеше яки укытучы пәйда булырга мөмкин. Һәм ул сезне үзенә буйсындырачак. Сезнең рухыгыз читлеккә эләгәчәк. Һәм монда үсеш турында сүз дә була алмый. Сез чит кеше гомерен яши башлыйсыз. Аның фикерләр, аның карашлары гына булачак. Сез адам баласы буларак үсештән туктаячаксыз. Яшәү мәгънәсе кемнеңдер ихтыярына буйсыну түгел, үз юлыңны табып, шул юлдан барудан гыйбарәт. Сез кемне дә булса үз ихтыярыгызга еш буйсындырасызмы? Сезнең кемнедер үзегезгә буйсындырып, аны үз мәнфәгатьләрегездә файдаланырга омтылуыгыз еш буламы? Әгәр дә сез бу сорауга бер кайчанда дип җавап биргәнсез икән, димәк, сез еш кына шулай эшлисез. Ләкин моны якын кешемне яратканга дигән битлек артына яшерәсез. Шулай итеп, без үзебез һәм әйләнә-тирә дөнья турында нәрсә белергә тиешсең? Мәңгелек хакыйкатьне. Бу турыда һәрбер җитди китапта әйтелә. Нәкъ менә блок куркулар безнең белән хакыйкать арасында тора да инде. Безнең сыйныф бүлмәләре. Алар безнең көчебезне сарыф итә. Алар көч чыганагы да булып тора. Чөнки без ул куркуларны җиңә-җиңә алга таба барырга көч туплыйбыз һәм камиллеккә таба якынаябыз. Штанга күтәрүче күп тапкырлар талпынып карап, егәрен җыя. Хатын-кыз гаиләсендәге көндәлек мәшәкатьләрне башкара, сабыр булырга өйрәнә һәм көч җыя. Математик теоремаларын шише мәсьәләләр шишу тәҗрибәсен арттыра һәм шуның белән үзен үстерә. Шулай итеп, блоклар безнең өчен үзебез барлыкка китереп үстергән һәм әйләнә-тирә дөнья белән араны якынайту өчен көч тупларга ярдәм итүче бәһасез әйберләр ул. Блоклар көч ул. Ләкин без ул көчне читтән көтәбез. Ул безнең үзебездә ята. Бары тик бу көчне без көн сайын толпынып карап арттырырга тиеш. Катлаулы тормыштан качарга, үзебезне ялгызлыкка дучар итәргә түгел, авырлыкларның күзенә туры карап, аларны хәл итәргә тиеш. Алардан качып без үзебезнең көчебездән качабыз. Без бу авырлыкларны җиңәр өчен вакытны я кызганабыз, я җиңеп чыгарыбызга ышанмыйбыз. Һәм моннан ике чыгу юлы бар. Баш иеп, катлаулы тормыш агымы уңайына агарга яисә тормышны мөгезеннән алып яшәргә мөмкин. Ничек итеп ичке дөньябызга күз салырга? Буның бик күп төрле ысуллары бар. Мин шуларның берсен тасвирлап күрсәтермен. Ул үз-үзеңә сораулар бирү ысулы. Бу ысул ичке аңда ятучы блокларны өскә чыгара.